Фәүзия ханым, менә сезгә инде иртәгә мәхкәмә эше башланырга санаулы гына көннәр калып килә. Менә шушы мәхкәмәнең кабат яңартылуына дип әйтик инде, үзегез аңлатма биреп китсәгез иде. 28 ноябрь көне, ягъни җомга көнне иртәнге сәгать 9-да Казанда югары судта безнең хөкем эшенә нукта куелачак. Чөнки әле бу Чаллыда чыгарылган хөкем карары 2 октябрь көнне ул әле гамәлгә кергән иде. Biz аны үзебезнең кануни хукукыбызга таянып шикаят иттек. Безгә дөрес хөкем ителмәде, каты бирелде. 2 мәкалә өчен беркемне дә җинаятьче дип хөкем итмиләр дип. Икенче якта шикаят итте, ягъни прокуратура шикаят итте, апелляцион жалоба язды. Йомшак хөкем иттегез, мондый мәкалә өчен дәүләткә каршы эшләгән өчен төрмәгә утыртырга кирәк иде, реаль срок бирергә кирәк иде дип. Хәзер икебезнекен бер юлы Казан суды караячак. Ул соңгы нуктаны куя. Аның карары инде үз көченә кереп, соңгы нуктаны, ул соңгы сүзне ул әйтәчәк. Biz инде булай дип уйлаган идек, Чаллы судының карарын Казан суды үз көчендә калдырыр дип. Чөнки беренче судта шулай булды. Теге вакытта 2 ел элек Чаллы кабул итте, Казан инде Чаллыны кабул иткән, шулай калдырды. Әмма бу юлы Казаннан шумлы хәбәрләр килә. Менә адвокатым шалтыратып әйтте, Фәүзия ханымга карата хөкем карарын катландырырга уйлыйлар, ягъни аны суд залыннан кулга алырга мөмкиннәр дип әйтте. Бу әлбәттә бик шумлы һәм куркыныч хәбәр. Шулай булуга карамастан моңа әзерләнергә кирәк. Мин башта гариза язган идем, әле бер ай элек. Мин судка бармыйм, Казан судына, адвокатым язды жалобаны, адвокатым бара, ул хәл итер дип. Хәзер үзем дә барырга уйладым. Чөнки үземне мин якларга тиеш, адвокат та якларга тиеш, мин үземдә якларга тиеш. Үз сүземне мин үзем үздереп әйтергә тиеш. Бәлки бу инде анда ул соңгы сүз булыр. Менә шуның өчен инде мин Казанга барырга ниятләп торам. Санаулы сәгатьләр калды. Менә Фәүзия ханым шушы хөкемне катлайтырга теләүләренең сәбәпләрен бераз үзегез аңлатып китә аласызмы? Чөнки дөнья үзгәрә. Хәзер халыкта канәгатьсезлек арта бара, кризис башланачак, ачлар ялангачлар күбәячәк. Шундый вакытта халык урамга чыгарга мөмкин. Шуңа күрә алар менә күренеп торган артыннан халык китерлек кешеләрне чүплиләр. Бу бездә генә түгел. Мәскәүдә дә шушы хәл күренеп торган лидерларны кайсын төрмәгә утырталар, кайсын үй сагына алалар да машина арест дип, кайсын бер җиргә дә чыгармыйлар. Менә мин 2 арада эленеп тора идем. Ай ярым мин 2 арада эленеп тордым. Булай хөкемдә ителгән кебек, әмма хөкем үз көченә кергәч, мин шушы ай ярым эчендә эшләремне эшләп калдым, әйтәсе сүзләремне, язасы мәкаләләремне язып калдым. Менә шушыны туктату өчен, дәүләт бәйсезлеге өчен көрәшмәсен, президент атамасы өчен көрәшмәсен, Татарстанның дәүләт символлары өчен көрәшмәсен дип, шушы күренеп торган Milli Meclis рәисе дә бит инде мин, Иттифак партиясе рәисе дә күренеп торган артыннан кеше китерлек кешене алар инде утыртып куярга да мөмкиннәр. Чөнки шушындый карар әзерләнгән дип ишеттек. Менә Фәүзия ханым, сез менә шушындый мәхкәмә эшләренә дә карамастан инде Кыргызстан якларында булдыгыз. Бүген менә китапханәчеләр белән, китапханәләрдә укучылар белән очраштыгыз. Менә сезне менә шушындый эзәрлекләүләр куркытмый? Сез гел эзләнүдә, гел иҗатта. Менә шушы Кыргызстанга булган сәфәр, иҗади сәфәрегез хакында әйтеп китсәгез иде. Беләсезме, мин нәрсә өчен элеккегә караганда да ныграк ни белән эшлим? Дәрт белән, гайрәт белән. Чөнки мин һәр көнемне соңгы көн дип яшим. Һәр мәкаләме соңгы мәкалә дип язам, һәр китабымны соңгы китап дип язам. Мин пычак өстеннән, кылыч өстеннән йөгергән кебек хис итәм үземне. Чөнки мин бүген бу сүзне әйтеп калмасам, иртәгә төрмә булырга мөмкин, домашний арест булырга мөмкин, бер җиргә чыгармаска мөмкиннәр. Шуңа күрә нинди форсат бар, булганын да файдаланам, булмаганын да файдаланам. Әйтәм бит, поездның алдыннан да йөгереп, самолетларның алдыннан да очып, мин шушы эшләрне эшләп калырга тырышам. Әлбәттә Кыргызстанга бару җиңел булмады. Мин Татар конгрессы безне җибәрде, Иркай Зайдуллин белән мине, Нәгыймә апа Айтматованың 110 еллыгына. Мин Бишкеккә барып төшкәнче, хәтта анда да сәхнәгә чыкканчы, кайчан килеп кулга алырлар микән дип көттем. Чөнки мин бит 2 арадагы кеше, миңа хөкем карары чыгарылган, үз кешенә кергән. Бу Аллаһның бер хикмәте булды инде. Үз кешенә кергән булса, мине чыгармаслар иде. Ләкин Кыргызстанга бит Россия паспорты белән чыгарган микән. Ул чит ил булса, әлбәттә чыгармаган булырлар иде. Шуңа күрә инде мин 2 ләтә, 3 ләтә, 100 ләтә бер
көч белән, гайрәт белән эшлим, чөнки мондый вакытта кешенең күңелендә булган, организмда булган бүтән көчләр аякка баса икән, бүтән потенциал, мәгълүмат чыкмаган бүтән көчләр аякка баса. Шуңа күрә минем нәтиҗәле эшем, минем бер көнем, бер сәгатем, бер минутым эшсез үтми. Мин инде Кыргызстанда, Бишкеккә генә түгел, Киров якларында әйләнеп кайттым, бу хөкем карары чыгарылганнарда, Малмыжларда да булдым, Чувашиядә да булдым, Башкортстанда да булдым. Минем булмаган җирем калмады диярлек. Инде Кыргызстанга мәсьәләсенә күчкәндә, бу бик хикмәтле сәфәр булды. Бу бит инде Нәгыймә апа Айтматованың 110 еллыгы, Нәгыймә апаны гына күтәрү яки минем баруына булмады. Бу татар халкын тагын бер тапкыр дөнья мәйданында күрсәтү булды. Татарлыгыбызны үзебезнең, бездән нинди кешеләр чыккан. Нәгыймә апа, үзегез беләсез бит инде, күренекле язучы Чыңгыз Айтматовның әнисе, ул безнең татар кешесе, шушы аның әтисе Хәмзә абзый Күкмара якларына Мәшкәрә авылыннан булган. Мин инде бик әзерләнеп бардым. 3 төрле фотоальбом ясап, аны экраннарда күрсәтеп, шушылай итеп сөйләдем. Татар конгрессы безгә бүләкләр биреп җибәрде. Иркали Задуллин ул бүләкләрне тапшырды. Бүгенге көндә Нәгыймә апаның 2 баласы исән, Илгиз абый Айтматов белән Роза апа Айтматова. Без аларга бүләкләребезне тапшырдык, сәламнәребезне тапшырдык. Мин үземнең чыгышымда әйттем, әлбәттә без гомер буе Чыңгыз абыйдан мин татар дигән сүзне көттек дидем. Әмма ләкин ул шушы сүзне әйтергә кайткач, инде үзенең татарлыгын исбатларга кайткач, шушындый фаҗига булды. Ул 80 километр чакрым кайтып җитә алмады бабаларының туган якларына. Шуңа күрә менә без килдек. Шушы элемтәне яңадан яңартырга, балалары белән, оныклары белән шушы элемтәне яңартырга, Нәгыймә апа турында китап язарга біз килдек дип мин бик матур гына чыгыш ясадым инде. Туганнары хәтта елап утырдылар бу сүзләрне сөйләгән вакытта. Без чынлап та китап язарга бардык. Кыргыз язучылары, режиссерлары башта тетрәп киттеләр, чөнки Нәгыймә апа турында китапны алар язарга тиеш иде кебек. Дөрес, Нәгыймә апа турында истәлекләр бар. Роза ханым кызы китап язган, туганнан туган энесе китап язган, племянниге. Ул гомуми хатирәләр. Бөтен кешене хәтерләгәндә Нәгыймә апаны да искә алалар. Әмма ләкин Нәгыймә апа аерым китапка лаек. Татар анасы буларак, дөньяга шушындый дахи язучыны биргән ана буларак, һәм шушы авыр шартларда авырып, сирләп, ирсез калып, аның ирен битендә атып үтерәләр шәхес культы елларында. Шу 4 баласына югары белем биргән, аның Илгиз абый академик, Чыңгыз Айтматов шушы дәрәҗәдә, Роза апа профессор. Бүтән балалар, оныклары да кайсы академик, кайсы профессор, бу бит сатып алган әйберләр түгел. Бу нәселдән килгән затлылык, нәселдән килгән, тамырлардан килгән шушы гыйлемгә омтылу һәм гаять тырышлык, Күкмара тырышлыгы, татар затлылыгы, кыргызларның далалары, таулары, менә бөтенесе шушы Чыңгыз Айтматов әсәрләрендә чагыла. Мин инде үзем документаль китап язарга миңа әйттеләр Татар конгрессыннан. Иркали Зайдулла әдәби китап язарга тиеш, повесть, роман булыр. Мөмкин кадәр материал җыйдык. Без теге сәхнәләрдә чыгыш ясап кына йөрмәдек. Без Каракулга киттек. Ул Нәгыймә апаның туган шәһәре, ул Бишкәктән 400 чакрымда. Нәгыймә апа исемендәге урам бар анда. Анда бүгенге көндә дә татарларның оешмалары бар. Татулык дигән, һәм ул әле килгән татарлар түгел. Алар 150 ел элек килгән татарларның балалары. Да хәтта Габдулвалиевлар да бар. Шушы Нәгыймә апаның фамилиясын йөртә торган. Біз аларны җыйдык, сөйләдек, әйттек, бер музей кирәк, музейда бер бүлмә кирәк татарларга дип. Музейда да әйттек, татарлар бу шәһәрне салганнар дидем. 102 байның, купесның 78-е татарлар булган. Бу 19-нчы гасыр азагы, 20-нчы гасыр башы. Музейыгызда бер нәрсә юк татарлар турында дидем. Biz моңа үпкәлибез, хәтеребез калды дидем. Нәгыймә апа да лаек, Чыңгыз Айтматов да лаек. Каракул музейының турында утырырга дип мин аларга шундый эшләр кушып калдырдым. Нәгыймә апаның 110 еллыгында уздырыгыз дип Каракулда анда бик селкенмиләр дә әле. Менә аларны әзрәк кенә селкетеп, тетрәндереп, шушылай итеп эшләп киттек. Аннан соң инде Бишкәктә без инде Нәгыймә апаның барган көнне үк зиратына, каберенә бардык. Илгиз абый белән, малае белән, иркаилләр бөтенебез җыелышып, Татар туган тел оешмасы, Гөлсинә ханым Үлмәскулова, бөтенебез барып, анда Коръән укып дугалар кылдык. Һәм дә Бишкәктә Чыңгыз Айтматовның каберендә барып дуга кылдык, Коръән укыдык. Чыңгыз Айтматовның яткан җире аның бик хикмәтле. Ул үзенең атып үтерелгән атасы белән янәшә ята. Шәхес культы елларында 138 кешене атып үтереп, алар бөтенесе иң зур кешеләре, элитасы кыргызларның. Райком секретарьлары, обком секретарьлары, язучылары, галимнәре 138 кешене атып үтергәннәр. Шулар арасында икенче секретарь Тарикул Айтматов та булган. Менә шушының янәшәсендә Чыңгыз Айтматовның кабер комплексы бик матур, бик зауык белән эшләнгән. Без анда да дугаларыбызны кылып, шушылай итеп барып кайттык. Анасын аерым-аерым архивларда эшләдек. Роза апаның архивында Илгиз абый белән иттек, бүтән туганнары белән очраштык, оныклары.
онукчуклары, чыбыгышы туганнары, кыргыз язучылары, кыргыз галимлери мөмкин кадар менен бир атна ичинде нерсе эшләргә мөмкин, шуны эшләдик. Әмма ләкин мин бер әйбергә игътибар иттем. Миңа авыррак булачак язырга. Нәгыймә апаның биографиясы да, хроникасы да эшләнмәгән. Әтиләрнең эшләнгән, чөнки кыргызларда ата культы. Анда ата беренче чиратта. Ана ул янәшәгән баручы, ияреп баручы. Терекул Айпатов турында китапларда язылган, фильмнарда төшерелгән, аның турында бүтән һәр адымы билгеле. Кайда эшләгән? Нәгыймә апа турында берентикләп җыярга туры киләчәк. Бик авыр булачак ул минем өчен, чөнки мин аның автобиографиясын да әзер ала алмадым. Хезмәт кенәгәләренең дә копияларын, үлем туу таныклыкларын да мин сораган әйберләр. Әмма ләкин мин аларны бөтенесен дә торгызачакмын иншаллах. Минем кулымда документлар, башка документлар да бар. Шушылар аша Нәгыймә апа линиясе әле эшләнмәгән. Фаузия ханым, сез инде менә Шыңгыз Айтматовлар мәсьәле турында аларга кагылышлы татарлар хакында сөйләдегез. Менә гомумән Кыргызстандагы татарлар тормышын әз генә бәян итсәгез иде. Кыргызстанда бүгенге көнгә 50 меңгә якын татар яши. Аларның 80% шәһәрләрдә яши. Бу шәһәр халкы. Анда татар авыллары юк. Һәм татарлар югары белем буенча бүгенге көндә Кыргызстанда беренче урында торалар. Ягъни алар бөтенесе диярлек югары белемне, алар яхшы эшләрдә, яхшы урыннарда, чөнки укыган кешеләр. Әмма ләкин заманында татарлар бик күп булган, 100 меңнән артык булган. Менә 93 елда 10 меңгә якын татар киткән. Теге суешлар, ызгышлар, талашлар башлангач, татарлар 10 мең китә башлаганнар. Киткәннәре китеп беткән, калганнары калган. Һәм бу татарлар, мин шуны әйтер идем, бу әле килгән татарлар түгел. Иң соң килгән 50 ел элек килгән. Калганнары 100 ел элек, 150 ел элек килгәннәрнең балалары, нәселләре. Татарлар арасында академиклар да бар, режиссерлар да бар, галимнәр да бар. Хәтта Манас эпосын тикшерүчеләр дә татарлар дип әйттеләр. Берничә татар кешесе дип әйттеләр. Татарларның анда туган тел дигән оешмалары бар. Аңа инде 25 ел тулды. Шушы оешма аның җитәкчесе 98 елдан бирле Гөлсинә ханым Үлмәскулова бик каты эшли торган хатын. Мин аны хәтта әйтер идем, татарларның министры дип анда. Ул анда диаспора дәрәҗәсендә эшләми, ул анда министр дәрәҗәсендә эшли. Һәм беренче кешеләр белән эшли. Шундый әйтәсем килә. Кыргызстан президентының хатыны бүгенге көндә татар хатыны. Һәм бик күп кенә кыргызларның хатыннары татарлар булганнар. Ни өчен шушылай? Менә революциягә хәтле, дөрес әйтергә кирәк, революциягә хәтле татарлар кыргызларга бик кызларын кияүгә бирмәгәннәр. Үз араларыннан биргәннәр. Муллага биргән, байга биргән үзара. Әмма ләкин революцияннан соң татарларның менә шу Хәмзә абый кебек күписларның, шәһәрләр тоткан, заводлар тотканнарның бөтен малларын тартып алган. Совет хөкүмәте өйләрен, кибетләрен, бөтенесен. Булар урамда аш ялангач диярлек калган, билем бар, гыйлем бар, көч-гайрәт бар. Һәм бу татар кызлары, буларның 7-8 балалары булган һәрберсенең. Булар әкренләп кыргызларның элитасына кияүгә чыга башлаганнар. Ягъни җитәкчеләргә, чөнки җитәкчеләргә дә укыган кызлар кирәк булган. Гарәпчә белә, русча белә, татарча белә, кыргызча белә, фарсыча белә, 5 төрле тел белә торган кызлар булганнар алар. Һәм менә безгә бер галимә ханым әйтте, Әниса ханым әйтте, революциyaдан соң диде, 80-90% кыргыз элитасы татар кызларына өйләнгән диде. Менә шуннан туган балаларның нинди буласын күз алдына китерегез, алар әлбәттә инде иң затлы татарлар бүгенге көндә.